Шушындай матур язгы көндә сезне баршагызны сәламлыйм мин, Ранил Нуриев. ТМТV каналының иң мөһим хит парады музыкаль бейеклек тапшыруы сезнең экраннарда. Бу атнаның иң популяр унлыгын минем белән бергәлектә билгеләргә әзер булсагыз, җайлабрак утырыгыз. Ә иң яхшысы, артистларыбызга кушылып, җырлагыз һәм биегез. Әзер булсагыз, без башлыйбыз. Музыкаль бейеклек командасы бүгенге тапшыруда артистларыбызның китапларга карата мөнәсәбәтләрен белергә теләде. Кем китап укырга ярата, ә кем яратмый. Кем кәгазь китап укый, ә кем электрон гаджетларга өстенлек бирә. Бүген шуның хакта киттек. Бу атнаны безнең хит-парадтан Гүзәл Әхмәтова төшеп кала. Ул үзенең җырларын барлык музыкаль бейеклек тамашачысына бүләк итте һәм югары позицияләрендә ныктырды. Алга таба да Гүзәлгә иҗади уңышлар теләп калабыз һәм сау булашабыз. Eğlendim kulu siltedim birge Uzattım koyunlarga Koyşan elliktir koydum Tuğanlar oğluma Soğuluğuz koyunlar Et diyeni tuğanlar Oldak gitsin şıraşular Birge jırlagan jırlar Soğuluğuz koyunlar Et diyeni tuğanlar Oldak gitsin şıraşular Birge jırlagan jırlar Дуслар, бу атнаның премьерасы. Һәм бу юлы сезнең алкышлар аеруча көчле булыр дип ышанып калам. Музыкаль бейеклек өчен көрәшкә ныклы адымнар һәм зур тәҗрибә белән безнең күпләребезнең яраткан җырчысы Хәмдүнә Тимергалиева аяк баса. Мөхтәрәм җырчыбызны хит-парадыбызда каршы алыйк. Ортаясы келмей ішті, өмір көзім жетсе де Мәхәббәттән янам күйгән, шәшләргә шат төшсә де Җитмешендә сиксәнендә, узарга ясын өзгән Очмак матур дисәләр дә, китәсе килмей җирдән Яшигәне бу җирдә, җитмешендә сиксәнендә, узарга ясын безгән Очмак матур дисәләр дә, китәсе килмей җирдән Яшигәне бу җирдә Yaşım 60'tan uzsa da Күңелем 18'den Yüzlüyəli birgə Məxəbət dingizində Җитмешендә 80'ində Узарга ясын бергән Очмак матур дисәләр дә Китәсе килмей җирдән Яшигәне бу җирдә Яшигәне бу дөньяның кадерен белеп кенәм Сөюләрдән янып күйеп, бәгырем диеп кенәм Җитмешендә 80'ендә
Узарға ясын берген Ұжмақ матур дейсәләрді Кидәсі келмей жерден Яшигәлі бұл жерді Жетмешімді сексәнінде Узарға ясын берген Ұжмақ матур дейсәләрді Кидәсі келмей жерден Яшигәлі бұл жерден 90-ында yüzlərində Узарға ясын берген Ұжмақ матур дейсәләрді Кидәсі келмей жерден Яшигәлі бұл жерден Ұжмақ матур дейсәләрді Кидәсі келмей жерден Яшигәлі бұл жерден Музыкаль бейіклікнің шираттағы басқышы һәм мұнда біз Ришат Фазли Әхметовны қаршылайбыз. Китапларға келгенде Ришат күптәннән җитди китаплар укыганы юк. Гомумән, соңгы арада аның китап тотканы да юк. Әлбәттә, интернет киң таралган чорда Ришат та барлык информацияләрне шул интернеттан табырга тырыша. Кирәкле китапны үзең теләп сайлап алырга кирәк. Шул очракта гына укуның файдасы була дип саный Ришат Фазли Әхметов. Tozulu sular kupmüşəsi Jirdəmikən, hələ kukdəmikən Niğa digən bəxit aşqışı Kukdə bulsa, mənim alır idim Bulsa, əgər bulsa basqışı Üter yolum kirtelerden tıra Sikilteler ışırı yolumda Ezlim əli, ezlim var dünyadan Bəxit aşkış keminin kulağında Şirdəmikən, hələ kukdəmikən Niğa digən bəxit aşkışı Xəyalımda zəngər kokunu gizən Dingizlərini ingləb ötəmin Көңіл türlərimdə yazqı yaşım minim Yazıdan bəxit nazılar kütəm min Şirdəmikən, əllə kukdəmikən Niğa digən bəxit aşqışı Yazıdan bəxit nazılar kütəm min
Хит-парадыбызга күптән түгел генә килеп керүче дуэт Ризат һәм Зинирә Рамазановлар. Ризат гомумән китаплар укырга ярата торган кеше түгел. Китапларда яисә гәзитләрдә ул бары тик рәсемнәр генә карап чыга икән. Ләкин соңгы вакытта аңа китап укырга мәҗбүр иткәннәр. Әллә кемдә түгел, аның яраткан кызы. Әлбәттә инде, балаңа әкият уку үзе бер тынычлык һәм ял бирә. Зинирәгә килгәндә ул романтик әсәрләрне якын күрә. Җае чыкканда ул китап уку мөмкинчелеген кулдан бер дә ышкындырмый. Дуслар, менә сез детектив китаплар укырга яратасызмы? Мәсәлән, хит-парадыбызның чираттагы җырчысы Лия Шамсина күбрәк детектив китапларга өстенлек бирә. Алай гына да түгел. Ул хәтта 5нче класста укыганда үзе дә детективлар язган булган икән.
Ләкин хәзер ул китапларны алмаштырып экзаменга әзерләнү китаплары килгән. Буш вакытын шул китапларны укып үткәрергә мәҗбүр яшь җырчы кызыбыз. Лига экзаменнарда бары тик уңышлар телибез һәм җырын тыңлыйбыз. Әйдәле икәүләп тылсым иленә, тыңлашы колак сал әйткән сүземә. Нәкъ шунда ачылыр тылсымның сере, мәхәббәтнең сихере. Булырмын була мин әкияте кыз түгел, кыз йолдыз. Атылып төшәрмен синең кулыңа, яктыртырмын юлыңа. Синең иркә кайчакта, дәхәтиркәм шул чакта. Әйтерсең лә синең белән әкиятә Әкиятте кунакта, синең иркә кайчакта. Дөрләп тылсымган, иң кисләр янна уч чакта. Син чибәр батыр әкият егете, әйтерсең далаларның беркете. Без икәү бу матур тылсым илендә, сандугачлар телендә. Тормышта гел шулай булыйк без бергә, әкият тылсымында гомергә. Китмәсен күңелдән тылсым назлары, әкиятнең язлары. Синең иркә кайчакта, дәхәтиркәм шул чакта. Әйтерсең лә синең белән әкиятә кунакта. Әкиятә кунакта, синең иркә кайчакта. Дөрләп тылсымган, иң кисләр янна уч чакта. Синең иркә кайчакта, дәхәтиркәм шул чакта. Әйтерсең лә синең белән әкиятә кунакта. Әкиятә кунакта, синең иркә кайчакта. Дөрләп тылсымган, иң кисләр янна уч чакта. Что здесь вообще происходит? Я не поняла. Цирк устроили? Алдагы тапшыруларны исегезгә төшерсәгез, безнең хит-парадта Лилияләр дуэты барлыгын беләсез. Лилия Гимадинованың да, Лилия Хайруллиның да китаплар укырга вакытлары юк. Ләкин икесе дә укырга бик яраталар. Әйтеп үтәргә кирәк, ике Лилия дә күбрәк романнар укуга өстенлек бирәләр. Берсе өчен тарихи роман якын булса, икенче Лилиягә башка стильдә язылган романнар ошый. Лилия Хайруллина сәнгать институтында уку сәбәпле кирәкле китаплар гына укырга туры килгән. Бу матур шибәр дуэтыбызны үз экраннарыгызда каршы алыгыз. Чәчәк ата чәчкә таңнарда Саф ташлары белән гүя насыләшә дөньяга Җирдәге бар гашыйкларга бәхет телиләр төсле Ак лилия чәчәкләре мәхәббәтнең билгесе
Liliye tesli Al bulsun bəxtlər Yarlarının Vəqdələr ötərsin Ümid üzülməsin Barlarının Taşlarına qızığıb bir Şəşəklərə dinəgəz Suyu xisi şəşkə sığman Börük saxlab yaşəgəz Xoş isli nazlı gülər Liliyələr Sizgə bəxit dililər Ayrılmasın yaratqan Yürəklər ixlas bulsun söyülər Liliyeler Liliyeler Ah bəxtlər dililər Xoş isli nazlı gülər Liliyeler Sizgə bəxit dililər Ayrılmasın yaratqan Yürəklər ixlas bulsun söyülər Xoş isli nazlı gülər Liliyelər Sizgə bəxit dililər Ayrılmasın yaratqan Yürəklər ixlas bulsun söyülər Шулай итеп, без музыкаль бейеклек хит парадының нәкъ уртасына да килеп җиттек, дуслар. Бу атнаның 5нче баскычын Ансу яулый. Ансу кешеләр белән аралашырга ярату сәбәпле психология китапларын укырга ярата. Ләкин соңгы укый торган китабы бер дә психология турында түгел. Белүгезчә, соңгы вакытта Instagram, Facebook, ВКонтакте, Twitter кебек сайтлар дөньяны басып алды. Кешеләр хәтта шунда акча да эшли башладылар. Ансуда искәрмә түгел. Соңгы арада җырчы кыз Instagramда бизнес дигән китапны укый икән. Ниндирәк бизнес турында хыяллаганын без тиздән белербез. Мин бит сине язышым дип уйладым Серле күзләреңә карап туймадым Меңнәр арасыннан сине сайладым Ашыкканмын ахры күрәсең Син тик минең түгел икәнсең Вакытлыча гына наз бүләк иткәнсең
Азали Зиннәт укырга бик ярата, ләкин махсус бер стильне сайлап әйтә алмый. Соңгы арада аспирантурада уку сәбәпле Азали аеруча фән буенча бик күп китаплар укый. Аспирантураны бетергәч, ул буш вакытында укыйсы килгән китапны кулга алырга тели. Азали Зиннәт 4нче урында. Çağımda xatlarını alam, qabat-qabat tuqıb yuvanam. Ayrılı sağışın biraz basıp dırsın, janjılısı bir iki xatından. Yürekten yürekке küpürletti zille, anlatıla yürek aralar. Alışı sağatin yakın aydıp düzüle, ufuklarına ışadır xatlar. Yürekten yürekке küpürletti zille, anlatıla yürek aralar. Alışı sağatin yakın aydıp düzüle, ufuklarına ışadır xatlar. Xat yazıp jiberim aklı şişkan jirye, jiberimde kütem cevaplar. Sinde yüreğimle mehabbet haberim, kütesinle sanap minutlar. Yürekten yürekke küpürletti zille, anlatıla yürek aralar. Avuşı saatin yakın aydıp düzüle, ufuklarına ışadır xatlar. Yaktı ümitiminin berruk mehrim etme, yazıp jiber cevap sağlama. Xatlar tapşırılsın, cevap gerek koydun, üzlüp kütken yaralarga. Yürekten yürekke küpürletti zille, anlatıla yürek aralar. Avuşı saatin yakın aydıp düzüle, ufuklarına ışadır xatlar. Yürekten yürekke küpürletti zille, anlatıla yürek aralar. Avuşı saatin yakın aydıp düzüle, ufuklarına ışadır xatlar. Yürekten yürekke küpürletti zille, anlatıla yürek aralar. Avuşı saatin yakın aydıp düzüle, ufuklarına ışadır xatlar. Avuşı saatin yakın aydıp düzüle, ufuklarına ışadır xatlar. Ufuklarına ışadır xatlar. Матур җырлар тыңлап хит парадыбызның өчлегенә дә килеп җиткәнбез. Һәм нинди куанычлы хәбәр. Бу атнаның музыкаль бейеклек өчлеген мин Ранил Нуриев ачып җибәрәм. Тапшыруыбызның темасы китаплар. Ә минем кызганыч китапка бик аз вакытым кала. Ә инде җай чыкканда телефоннарымны сүндереп, дөньямны онытып, тарихи китаплар укырга яратам. Бәлки ул вакытта ук булган кызыклы вакыйгалар һәм кайнар эмоциялар мине җәлеп иткәндер.
yanıma Seyu şağına Kal eli kalsın yanımda Kaynar kışağımda Gel eli gelsin yanıma Seyu şağına Kal eli kalsın yanımda Kaynar kışağımda Nazlılarımın senin Canım tenim bilen Senin tatlı sırlarını Tek minine bilen Nazlılarımın senin Canım tenim bilen Senin tatlı sırlarını Min bar mingine bilen Gel eli gelsin yanıma Seyu şağına Kal eli kalsın yanımda Kaynar kışağımda yanıma Seyu şağına Kal eli kalsın yanımda Kaynar kışağımda Dünyamını unuturga tek singine girek Sina dip aşkına suyutulu yürek Dünyamını unuturga singine girek Sina dip aşkına yürek Gel eli gelsin yanıma Seyu şağına Kal eli kalsın yanımda Kaynar kışağımda Gel eli gelsin yanıma Seyu şağına Kal eli kalsın yanımda Gelsin yanıma Seyu şağına Kal eli kalsın yanımda Kaynar kışağımda Gel eli gelsin yanıma Seyu şağına Kal eli kalsın yanımda Kaynar kışağımda Эфирда музыкаль бийиклек тапшыруы һәм без икенче урында. Бу атнаны көмеш медальгә Азат Фазлыев лайыклы. Китапларга килгәндә, алар белән дус түгел Азат. Һәм хәзер укырга вакыты да юк аның. Соңгы арада укыган китабы Җир авазы дип атала. Өйдә бүләккә биргән китаплары бик күп, ләкин әлегә ул китаплар стилаж киштәләрен генә матурлап тора. Азат шуларның берсен алып укырга дигән хыял белән яши. Икенче урын Азат Фазлыев. Yazıdan qara küzüge Avuldaş xiş bitimil Şəhərgə qızığa yeşiller Şəhər bir kimni kötümil Biz qayda yok şundar rəxət Yazmış illəri aşır Bu şirini də sultanı bulursun Şiddə altan bulğan ışır Biz qayda yok şundar rəxət Yazmış illəri Şirini de sultanı bulursun Şehitde alttan bulğan ışık Şəhərdə yaşab yatqanlar Oğulları sağına Yaşar için şəhər kirək Oğul kirək canına Biz qayda yok şundar rəxət Yazmış illəri aşır Bu şirini də sultanı bulursun Şehitdə alttan bulğan ışık Biz qayda yok şundar rəxət Yazmış illəri aşır
булганышы. Шәһәрләрнең учыры бар, авылның да үзе моңы. Ширдә һәр кемнең үз юлы, һәр кемнең үз урыны. Без кайда юк, шунда рәхәт язмыш илләре ачык. Үз ширеңдә султан булу син, шиттән булганышы. Без кайда юк, шунда рәхәт язмыш илләре ачык. Үз ширеңдә султан булу син, шиттән булганышы. Biz kayda yok, şunda rahat yazmış illeri aşık. Bu şiirini de sultanı bulsun, şiit alttan bulganışı. Biz kayda yok, şunda rahat yazmış illeri aşık. Bu şiirini de sultanı bulsun, şiit alttan bulganışı. Bu şiirini de sultanı bulsun, şiit alttan bulgaнышы. Şiit alttan bulgaнышы. Һәм менә ул безнең хит парадыбызның беренче урыны. Бу атнаны абсолют лидер исеме автор башкаручы Гүзәлиягә тапшырыла. Гүзәлия төрле китаплар укырга ярата. Алар арасында классик китапларда, публицистикада, бийек шәхесләр турында әсәрләр дә бар. Соңгы укыган китабын Гүзәлия искә төшерә алмады. Билгеле, Гүзәлиянең графигы концертлар һәм чыгышлар белән бик тыгыз. Шулай да, җай чыкканда ул кулына китап ала. Гүзәлияне чын күңелдән беренче урыны белән тәбриклибез. Худай биргән бәхетем син, гомерлеккә дип
10 баскыч, 10 артист һәм 10 җырчы. Без барысында үз урыннарына билгеләп чыктык. Киләсе атна нинди үзгәрешләр кертик? Якшәмбе кичке сәгать 6-да TMTV каналында музыкаль биеклек тапшыруында белербез. Бүгенге тапшыруда булган китап темасын ябып, сау буллашыйк дуслар. Китап белем чишмәсе. Сез яратып укыган китапларыгыз һәр вакыт матур эчтәлекле булсын һәм күңелләрегезгә рәхәтлек бирсен. Мин Ранил Нуриев сезнең барчагызга да бәхет телим. Пока. Деловой имидж, безупречный внешний вид, стилевые решения Китрой. Китрой.